Мордовияда туып үскән татарлар арасында танылган шәхесләр шактый. Фән, сәнәгать, авыл хуҗалыгы, спорт, хәйриячелек, кеше бизнес, мәдәният, сәнгать, әдәбият өлкәләрендә уңышлы. Татар әдәбиятының классик язучылары Хади Такташ, Шәриф Камал, Габдрахман Әбсәләмов та шул яклардан. Шәриф Камалның мәктәбе Шәриф Камал исемен йөртә, урта мәктәбе. Аллагулова авылында колхозы Габдрахман Әбсәләмов исемен йөртә. Ул бик кичкенә авыл. Мин анда булдым, даже юлда юк. Ул Кавылкин районы, юллар юк. Хәзер белмим инде юллар икән эшләгәннәрме, асфальт. Вот шундый хәл. Инде bunlar да инде без бик күп булдык. Анда инде музей да бар, Хади Такташныкы. Ул инде балаларга бик күп яза. Минең радио тапшыруларының дәүләт радиосында татар тапшыру алып бардым. Минем укучыларым сөйләйделәр, мин аларны бер атна сайын тигел, квартал сайын сөйләйдек. Мордовияда татар әдәбияты тарихында зур ис калдырган классиклардан тыш татар язучылары, шагыйрьләре дә җитәрлек. Шулар арасында республиканың халык шагыйре, 16 шигырь һәм эссе китабы авторы Камил Таңалычев. Ул биредә чыгып килгән татар газетасы мөхәррире дә. Әлеге басманы китапханәдә күрергә мөмкин. Гомумән, һәр ел сайын 11 төрле газет-журналга язылалар. Аларны аеруча татар теле укытучылары яратып укый икән. Бигрәк тә Казан утларын татар укытучылары ярата. Чөнки Казан утларында безнең бүгенге көндә 580 укнебез, язучыбыз, шагыйребез, прозаигыбыз үзләренең эзекләрен Татарстанның Казан утларында язалар. Вот шуларны инде прям бик яратып укилар Казан утларын. Сөембикәне бик яратып укилар. Алар мәдәни җәмгыять газетасын. Аннан безнең Бөтен дөнья татар конгрессы башкарманың редакторы Гөлназ Шайхиның татарлар улахны халкым дип, хәзерге татарлар дип. Бөтенесе кем килә, мин аларга укымаса да сөйләп бирәм дә, алар буш китмиләр. Биредә физкультура, и спорт, и искусство, художественная литература. Биредә отдел татарский мир. Һәр өлкәдә туры татарлар нинди китап чыгаралар, без тоже без Россиядә күп татарлар торалар, алар турында да без ябыз бирегә, безнең Мордовия татарлары, укучылар, национальности, бестенәр, как татары России живут. Татарлар өчен җан ата, китапханәдәге һәр киштәне яхшы белә, басмаларның һәрберсен кадерләп җыя. Якташлар татар җәмгыятенең элекке җитәкчесе, Аксакаллар шурасы рәисе, хәйрияче Шамил Бикмаев үзеннән соң якты эзең, игелекле эшен калырга тиеш ди. Үз акчасына, үз бинасында 2010 елның 25 маенда китапханә ачып җибәрә. Биредә аның әтисенә багышланган пычмак та бар. Китаплар ул бер буынның икенче нәселгә калдырган мирасы. Бүген китапханәдә 4000 басма, 500 укучы язылган. Бирегә аеруча хезмәт ветераннары, мәктәп укучылары күпләп йөри. Монда төрле чаралар да үткәрәләр. Мордовияда туган татар язучыларының юбилей даталарын беркайчан да читләп узмыйлар. Китапханә кирәк. Кем халык үзенең бай татар тарихын белә, бай әдәбиятын белә, якты киләчәге белән уйлый. Безнең татар китабы 1760 елны беренче татар китабыбыз чыккан. Мордовиянең Россия Федерациясының бик төрле күп милләтләр яши. Бер милләттә дә китап чыгару булмаган. Безнең татар китабы беренче чыккан. Китапханәгә килүчеләр аеруча Габдрахман Әбсәләмов китапларын ярата икән. Язучыга багышланган аерым пычмак та бар. Иске Аллагыл авылында туып үскән, күптән түгел 110 еллыгы үткән әдипне туган ягында онытмыйлар. Гомумән, татар халкын аң белемле итеп күргән, моның өчен көчен, хезмәтен биргән һәр кем кадер-хөрмәткә лаек. Шулар арасында шәхси китапханәләр булдыручыларны да кертергә мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Саранск, Мордовия Республикасы.